Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда Саба дулкыннары телевидениесе һәм Отна информацион программасы. Ямлы җәйге кичтә сезне районыбыз тормышында булган яңалыклар белән танышырга чакырабыз. Студияда Гөлназ Гатауллина һәм бүгенге чыгарылышта. Районыбыз хуҗалыкларында урып җыю кампаниясе дәвам итә. Саба һәм Теләче районы вәкилләре Суслангерга барып тарихи хатирәләрне яңартты, авырлыкта һәлак булган якташларыбыз рухына дуга кылды. Районыбыз мәктәпләрендә шахмат зоналары ачылды. Әлеге һәм башка яңалыклар турында алдагы минутларда тулырак сөйләрбез. Районыбыз кырларында урып җыю эшләре кызу темплар белән дәвам итә. 28 июль көненә район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматлар буенча бөртекле һәм кузаклы культураларның 9327 гектар майданыннан җыеп алынган уңыш 114294 центнер тәшкил итә. Безнең иҗат төркеме 615 гектардан 7789 центнер ашлык суктырган җаваплылыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең тимершык бригадасында булып кайтты. Тулырак алдагы хәбәрдә. Урак вакыты игенчеләр өчен җәйнең иң кызу һәм җаваплы мәле. Быелгы һава шартларын исәпкә алып, кырларда үстерелгән игеннәрне югалтуларсыз җыеп аласы бар. Биредә урып җыю эшләрен көзге бидайны суктырудан башлаганнар. Аның уртача 15 ярым белән төгәлләнде. Көзге бидай культурасы, аның сотлары безнең шартларга, шушы кырлык шартларына яраклашкан дип әйтергә кирәк. Барыбер дә теге уртача уңыштан күбрәк бирә, потенциаллары өметле дип әйтгәндә третикали, менә 250 гектарда көзге бидай, 100 гектарда третикали һәм 300 гектарда арыш культураларын. Инде арыш культураның семенәгә дигән 120 гектар гына калды, третикалиның тоже 30 гектардагысын җыеп аласы бар. Чәчү әйләнеше буенча 1 еллык үләннәрдән һәм кузаклылардан соң көзге культуралар чәчелә. Шуның өчен борчак суктыручы комбайннар артыннан ук җир БДН агрегаты белән эшкәртелеп барыла. Кичә менә 460 центнер кайткан, әле ул 40-45 гектар җирдән генә, тагын менә әле тагын 120-130 гектарын җыеп аласы бар. Яңгыр яумаса менә 3 комбайн, үзе безнең 2 акарыс, мишәннеке килде берәү менә, шушы комбайн белән бүген кичкә иншалла төгәлләрбез дип торабыз. Уңышның нәтиҗәсе техниканың киле эшләвенә һәм ышанычлы булуына да бәйле. 4нче сыйныфта укыганда ук әтисенә ярдәм итә башлаган Әнәс Байрамов Акрос 585 комбайнын иярли. Техник ягыннан хәзер комбайннарны безнекеләр дә ясый белә башлады. Комбайн әйбәт. Менә 3нче сезон эшлибез. Әле бик алай башлаганы юк. Ындыр табагында да эш гөрли. Мәктәп укучыларында җәйге чорда эш белән тәэмин иткәннәр. Басулардан кайткан борчак ашлык чистарту һәм киптерү өчен килгән КЗС комплексы аша үткәрелә. Борчактан чүптән аерабыз симәрәгә. Көзге бидай белән арышларны симәрәгә чыгарып, андыра табана салып куйдык. Бүген көндә менә шундый эшләргә шөгыльләнәбез. Бу агрегат КЗС дип аталган симәрәгә аера, чүптән чүгә симәрәгә аера инде. 3 чүгә чүпкә, ярмага, тарайга дип йөрергә аера торган инде. Сабанда сайрашмасаң, ындырда ыңгырашырсың ди халкыбыз. Тимершыклылар сабанда да сайрашкан, ындырда да ыңгырашмыйлар. Бу хакта Бодай кешеләре сөйли. Киләсе ел уңышы өчен быелдан ук кайгырталар биредә. Ырлыклык запасларны башка хуҗалыклар белән дә бүлешү мөмкинлегебез булачак ди агроном. Семеналарына килгәндә инде 1700 центнер 171 тонна көзгә Бодайның семенасы салынып куелды инде. Безнең үзебезнең хуҗалык өчен аның 20-30 тоннасы да җитә инде. Калганнары читтәге басуларга чәчелә, читтәге хуҗалыкларга бирелә. Арышның семенасы тоже салу дәвам итә. Әйткәнемчә, борчакныкы менә кичә кайтканда уже семенага салынып куелды. 40-50 тонна чамасы менә. Бүген тагын дәвам итә бу эш. Третикалиныкы семенасы менә 20-30 тонна, яңа сотлар Олтыр чәчкәнек менә монда күрсәтә генә тагын Светлица дигән сортны җыеп аласы бар, әйткәнемчә шул 30 гектарын. Теге якта бет сортлары яңа югары репродукцияле сотлар инде булар. Көзге бидайның Султан сорты чәчелгәне 15 гектарда, арыкын тоже семенасын җыеп алды инде 23 тонна. Игенчеләргә зур хезмәт куеп үстерелгән уңышны югалтуларсыз, сыйфатлы итеп җыеп алырга насыйп булсын.
Районыбыздагы авылларда, шәхси хуҗалыкларда бүгенге көндә барлыгы 2000 ярымга якын сыер малы асрала. Шулардан авыл кешесе көндәлек 30 тоннага якын сөт продукциясын дәүләткә тапшыра. Хуҗалыклардан сөт җыю белән районда 10дән артык эшмәкәр һәм район кулланучылар җәмгыяте шөгыльләнә. Сөтне Мамадыш, Теләче, Югары Ыслан сөт эшкәртү комбинатларына озаталар. Район кулланучылар җәмгыяте бүгенге көндә 13 авылдагы хуҗалыклардан сөт җыя. Халыкка бу хезмәтне оешма 2008 елдан бирле оештыра. Сөт тапшыру һәм җыю мәсьәләсе белән шушы көннәрдә без дә танышып кайттык. Мамалай авылыннан киләсе хәбәр. Мамалай авылында яшәүче Ләйлә ханым үз хуҗалыгын сыердан башка күз алдына китерә алмый. Мал асравы авыр булса да, бөтен тормышыбыз шулар белән бара ди. Чөнки алар өстәмә керем чыганага булып торалар. Сөтле бикәләреннән алган продукцияне дә көндәлек тапшырып барырга тырыша. Без инде сөтне райпо хуҗалыгына күптәннән тапшырабыз. Нәрсә дип әйтим иде, бик әйбәт җыялар инде, сәгать 7дә килеп җитәләр. 2 сыер асрыйм, Аллага шөкер, сөтләре әйбәт, молдан зорланмыйбыз инде. Сөтнең бәясен 20 сумнан түлиләр инде, әзрәк арттырсалар тагы да әйбәтрәк булыр иде инде. Малның икмәкләр бәяләре бик кыйбат. Хезмәте дә күп инде, мал асраган кеше моны бик белә. Акчасын айга 2 тапкыр бирәләр. 2 тапкыр инде. Ансы безгә бик файдалы. Безнең рәхмәттән башка сүзебез юк инде, бик зур рәхмәт. Шушылай итеп гел җыеп йөрсеннәр. Алга таба да ачык йөзләре белән. Авыл кешесе йокларга күнекмәгән, ул таң беленү белән аяк өстендә, бигрәк тә җәй көннәрендә. Шулай итмәсәң, тормышыңны тәэмин итеп булмый. Тормыш муллыгы авыл җирендә нәкъ менә мал асрауга бәйләнгән. Ул зур хезмәт. Район кулланучылар җәмгыятеннән 4 сөт җыючы көн саен авылларга халыктан сөт җыярга чыгып китә. Илфар Шәрифуллин, Түбән һәм Югары Шытсу, Мамалай авыллары өчен җаваплы. Мамалайда исә 19 хуҗалык көндәлек 700-750 литр сөт тапшыра. Барлыгы хуҗалыкларда 42 сыер малы исәпләнә. Шытсудан җыя башлыйбыз инде сәгать 4тә үк иртүк белән, иртә белән. Сәгать 5тә җыеп бетереп китәбез Шытсудан. Аннары шул Түбән Шытсуга төшәбез инде. Түбән Шытсудан шул 6ларга җыеп бетерәбез, Алла исән сау булсак. Аннары Мамалайда инде. Сәгать 3тә торып йөри башлыйбыз, сәгать 4тә уже Югары Шытсудан сөт җыя башлыйбыз инде. Шытсу халкыннан. 7дә 8нче артларга бетә. Ай, Алла. Машина ватылмаса, исән сау йөрсәк, шул 7нче артларга җыеп, 8нче артларга җыеп бетерәбез сөтне. Менә ничә литр сөт аласыз инде сез О, көнгә 2 тонна артык сөт җыела. Шушы өч авылга. Менә сез берничә урамда җыясыз бит инде. Китерүчеләр күпме? Хайран, точно санын әйтә алмыйм инде. Менә мәсәлән, бер тапшырганда бер кеше иң күбе ничә литр сөт тапшыра мәсәлән? О, иң күбе монда ЛПХ бар. Әйбер арайлы абыйлар. Алар почти 160-180 литрлап сөт тапшыра көнгә. Рузия Гәрәева да хуҗалыгында 2 сыер асрый. Яраткан кашкасы бозаулаганнан соң әле өйдә. Иртәгә авылда көтүгә китәчәк. Сыерларымның сөтләре мул, маллы булсаң, сыйлы буласың ди ханым. Һәм көндә чиләкләрен тутырып сөт җыючыны көтеп ала. Малларына, савылган сөтләренә тфу-тфу күз тимәсен субханалла дип карыйк. Ярый, Аллага шөкер. Мал асрасаң, ошатмасаң мал сөт милмәйнде, ошатырга кирәк. Менә пешән чабаларына җәй буе җыялар. Ошатмасаң булмый, ошатмасаң сөт бирә, ошатмасаң юк. Район кулланучылар җәмгыяте үз карамагында булган авыллардан 6 айга барлыгы 1012 тонна сөт җыеп алган. Акчага күчереп исәпләсәк, продукция 20 миллион 664 мең сум тәшкил итә. Сөтне ул Югары Ыслан агрофирмасына тапшыра. Көндәлек 7 тонна сөт җыела. 1 литр продуктның бәясе 1000 кадәр 20 сум булган. Авыл кешесе гомумән алганда бәядән дә, хезмәт күрсәтүдән дә канәгать. Чөнки әллә кая еракка ташып йөрисе юк, капка төбенә килеп алалар. Вакытында хисаплашалар да. Шулай да мал асрауга куйган хезмәтне, алган азык бәяләренең кыйммәтләнеп торуны исәпкә алганда, халык тапшырылган сөткә дә бәяләрнең артуын тели. 16 июльдән исә район кулланучылар җәмгыяте сөтне 20 сум 50 тиеннән кабул итә башлаган. Атна информацион программасын дәвам итәбез. Быел Бердәм Россия сәяси партиясының Татарстан төбәк бүлеге ярдәме белән республикабыз мәктәпләрендә шахмат зоналары булдыру буенча пилот проектлары эшли башлады. Язгы чорда шахмат зонасы Саба гимназиясе, Сәләтле балалар интернат мәктәбе, Килдебәк урта мәктәбендә булдырылган иде. 27 июль көнне районның тагын 3 мәктәбендә әлеге зоналар ачылды.
Күп милләтле Иштуган мәктәбе кунакларны удмурт телендәге җыр белән сәламләде. Яңа шахмат зонасы ачылу белән аларның бер хыяллары чынга ашты. Бигрәк тә шахмат сәгатен көттек ди, балаларны 5 ел уен серләренә төшендерүче Руслан Гатиятов. Район ярышларында призлы урын алган балалар бар. Җиңүче булган да бар. Бер елны бу ярышларда шул призлы урыннарны алып киләләр инде. 1-4 сыйныф укучылары программа нигезендә шахмат белән атнага бер тапкыр шөгыльләнә. Мондый зона булдырылгач, һәр бала тәнәфестә, дәрестән соң да шахмат уйный алачак. Соңгы елларда бит инде мәктәп программасында да менә бу шахмат дисциплинасын кертеп баралар. Шуңа күрә бу инде бик актуаль вопрос. Аның өчен инде безгә материаль ярдәмгә менә стәлләребез югы, шахматлар, стәлләр белән ярдәм итте инде ул безгә. Майданчык балаларда шахматка карата кызыксыну уяту, аң белемен, интеллектуаль сәләтен үстерү максаты белән булдырыла. Иганәчелек күрсәткән Марат Галиев Соба районы сезнең уңышлар белән горурланырлык булсын дигән теләген җиткерде. Шахматы они всегда были и есть и останутся основой в том, чтобы развивать интеллектуальные способности и чтобы вы были достойными представителями нашего района Сабинского, чтобы мы гордились вами, учитесь играть в шахматы и дальше это вам точно в жизни пригодится. Әле каникуллар тамамланырга 1 айдан артык вакыт булса да шахмат сөюче балаларны хәзер үк белем йорты үзенә чакырып тора. Өстәл уены алар өчен урамдагыга караганда күпкә күңеллерәк. Мине Руслан Рашидович өйрәтте. Ул минем преподавателем. Иде мин компьютердан шахмат уйныйм. 3-нче урын алганым бар. Всё. Ушыймысың шахмат уйны? Әйе. Нәрсә бирә ул сиңа? Нәрсә өчен яратасың син? Ул миңа мышление бирә. Шахматны без яратабыз, менә аларга бик рәхәт. Сезгә шушы бүләк өчен җиткерәбез, зур рәхмәт. Мишән төп мәктәбенең рәхмәт сүзе дә шахматчы балалары белән мактанырлык уңышлары да бар. 3 балалары район призеры булган. Директорлары Дилүз Закиров киләчәктә җиңүләр яулаган сайын сезне искә алырбыз дигән сүзләр белән мөрәҗәгать итте. Уен инвентарьлары белән бергәләп танышып, шунда ук сынап та карадылар. Явлашта урта мәктәбендә булган ачылышта Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов та катнашты. Шахмат уенының 1000 еллык тарихы бар. Хакимият җитәкчесе үз чыгышында хәтта борынгы Булгарда да шахмат өстәлләре булганлыгы хакында әйтте. Бу уен уйларга мәҗбүр итә, ә тормышта фикерли белү һәрчак кирәк. Беребез аңлашып, игътибар итеп, беребез уйлап, андый яшәрбез. Беренчедән тазалыкны сатып алып булмый, ул сезнең кулыгызда. Белем, һөнәрлек шулай ук. Шуның өчен нинди мөмкинлекләрегез бар, һәрвакытны кулланырга кирәк. Киләчәктә тормышта ул сезгә һәрвакыт булышачак. 14 яшьлек Азалия Әхмәтованы мәктәпнең иң яхшы уенчысы дияр идек. Көндәше Булат Галимҗанов аннан да көчлерәк икән. Икесе бергә атнага 2 тапкыр сишәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрендә Собага шахмат түгәрәгенә йөриләр. Мин шахматны бик каты яратам. Мин Собага кружокка йөрим 3 ел. Миңа шахмат үземнең теләгем белән дә йөри башладым. Шахматны бик яратам. Собада кем белән шөгыльләнәсең? Динар Амилевич белән. Анда безнең мәктәптән бер бала тоже йөри. Нинди урыннар алганың бар? Кайларда җиңде? Турнир сильнейшихта 3-нче урын алган бар кызлар арасында. Кайда үтте? Сабарьянада. Без анда команда белән шулай ук урын алган идек, 2-нче урын. Шахмат уены бүгенге компьютер гаджетлар дөньясында да популярлыгын югалтмый. Әлеге проект дәвамлы булып, һәр мәктәп баласы шахмат серләренә төшенерлек булсын иде. 23 июльдә Токиода 32-нче җәйге Олимпия уеннары башланган иде. Ул 9 августка кадәр дәвам итәчәк. Олимпия уеннарында Россия җыелма командасы составында якташыбыз Соба районы Сабантуй спорт мәктәбенең стендка ату бүлеге укучысы, күп төрле ярышлар җиңүчесе, алтын медальләр иясе Зилә Батыршина да катнашты. Кичә Зилә Олимпия уеннарында үзенең чыгышларын тәмамлап Казанга кайтты. Халыкара Казан аэропортында аны зур делегация Татарстан Республикасы спорт министрының беренче урынбасары Хәлил Шәйхетдинов,
тренеры Юрий Алексеев, Татарстан стендка ату федерациясы вәкилләре, Соба спорт һәм яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, Сабантуй спорт мәктәбе коллективы һәм әтиян исе якын туганнары, дуслары каршы алды. Зилә 24-25 июль көннәрендә ярышларда катнашты. Бу аның зур тәҗрибә туплау уеннары, зур спорт аренасына беренче адымнары булды. 15-нче урын белән кайтты якташыбыз. Олимпия уеннарында катнашу Зилә өчен үзе зур җиңү булды. Без аны чын күңелдән дөнья күләм дәрәҗәле уеннарда катнашуы белән котлыйбыз. Киләчәк өчен бу аңа зур нәтиҗәләргә ирешү баскычы булып тора һәм югары күрсәткечләре белән сөендерер дип тә ышанабыз. Шунда әйтеп үтәргә кирәк, Олимпия уеннары башланган 23 июль көнендә Батыршина туган көнендә билгеләгән. Аңа 22 яшь тулган. Узган гомер бәйрәме белән котлап, саулык-сәламәтлек, үзе ярган юлда, тормышында зур уңышлар телибез. Яңалыклар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. 2018 елның 21 сентябрендә Бөек Ватан сугышы елларында Марий Эл Республикасының Суслонгер хәрби лагерында газап чиккән якташларыбыз истәлегенә Саба һәм Теләче районнары делегациясе катнашында хәтер ташы куелган иде. Быел да әлеге район вәкилләре Суслонгерга барып тарихи хатирәләрне яңартты. Авырлыкта һәлак булган якташларыбыз рухына дуга кылды. Марий урманнары уртасындагы Суслонгер лагере Бөек Ватан сугышы чорында иң каһәрләнгән урын була. Сугышка алынган солдатларны бирегә укыту өчен китерәләр. Әмма чынлыкта алай булып чыкмый. Лагерда солдатларны бик нык җәберлиләр. Аларга биреләсе ризыкны Суслонгер базарына алып чыгып саталар. Киемнәрен дә бирмиләр. Авыр эш эшләтәләр. Яшә урыннары землянкада була. Кышкы салкыннар аларның үзәгенә үтә. Аш, ялангач килеш алар шунда яши. Суслонгер лагері турында соңгы елларда гына сөйләшә башладылар. Тарих моңа кадәр бер ни дә дәшмәде. Саба һәм Теләче районнары делегациясе быел 4нче тапкыр бу җирләргә килде. Бу урын минем бәләкәй вакытта күңелгә сеңеп калган. Чөнки без сугыштан соңгы чорбалары мин төпчек малай булгангадырмы инде, әти мине һәр вакытта да үзеннән калдырмады. Каравыл өенә барсак та, тимер чалашыгына төшсәк тә, ферма өенә барсак та, конюшняга барсак та, монда инде бу 50нче елларда, 52нче елларда инде бөтен сугыштан кайткан, исән кайткан сугышчылар җыелышып, авыл ирләрендә сугыш афаты турында сөйлиләр. Басуга чыксаң уракта хатын-кызлар без моның инде нәрсә икәнен аңлап үстек, сугыш афатының. Монда инде булар иң беренче ирләр сүгәләре немесне аннар инде Суслонгерга тотыналар. Суслонгерда ничек яфа чеккәннәрен, ничек итеп ачлыктан, ничек итеп күлләргә ачлыктан сикерүче солдатлар, качарга теләп атучылар, ашарга әйбер урлап төрбәгә утыручылар турында инде. Әйе, дәһшәтле сугыштан да дәһшәтлерәк була биредәге тормыш. Солдатларның көннәре тоташ җәбер зулымнан үтә. Суслонгер мәктәбе укытучысы Галина Алексеевна Лихачева менә ничә еллар үтсә дә бу хакта күз яшьләре аша сөйли. Зиратта күп кешеләр күмелгән урынга сугышчыларның фамилиялары язылган таш куелган. Әмма булар санаулы кешеләр генә. Күбесе землянкаларга басылып үлгән, суга сикергән. Лагер капкасы булган урынга соңгы елларда Саба, Теләче, Кукмара, Әтнә, Арча районы вәкилләре барып таш куйганнар. Без ул урында да булдык. Шушындай тарихи урында безнең монда инде сугыш вакытында 1941-45 елларда безнең якташларыбыз монда инде хәрби лагерда булган. Аларны сугышка шушында әзерләп инде сугышкалар кирип киткәннәр. Ну, икенче яктан караганда, икенче яктан инде тарихи шушы истәлекләргә караганда безнең шушыннан китә торган солдатларны бик нык газаплаулар алар кичергәннәр. Аларны ач тотып, яңадан башка төрле сынауларда аларны сынаганнар. Без бу җирне онытырга тиеш түгелбез. Бу җирләргә инде мин күптән килергә хыялланып йөридем. Чөнки без бәләкәй вакытта безнең менә авылдашлар шушы җирдә шушы лагерьне узган авылдашларның теге Суслонгер турында сөйләгәннән, оннан соң шушында шушы лагерьда булган
ирләр шул лагерьда булган апайларым шушында лагерьда азыклык иткәннәрен теге ишетүендә теге бер төрле аяныч. Шундый минем өчен күңелдә бер авыр хисләр инде. Менә шушында бер барасы килеп хыялланып йөргән иде инде. Бердән шулай икенче аннан соң минем тормыш иптәшемнең бабасы инде, ул кеше шуңарыннан инде шул лагерьда булып, шул лагерьда чыгып киткәне билгеле түгел, бәлки аның менә шул лагерьда ул ятта калган булгандыр инде. Менә шуларга бер дога кылып дип шул лагерьне бер күреп кайттык дип инде менә шушында килдем инде. Лагерь булган урыннарда сугыштан соң бик көчле янгыннар булган дип сөйлиләр. Бу яшь наратлар соңгы 40-50 елда гына үскәннәр. Биредә гел кымлык, шуңа күрә үләннәр дә бик әйбәт үсми. Әлегә кадәр бу урыннарда беркем дә казу эшләре алып бармаган. Экскурсовод Галина Алексеевна соңгы 2 елда кухня һәм склад булган урыннарны эзләп таптык. Бик күп консерва савытлары, калдыклары ята иде дип сөйләде безгә. Биредә эзләгән кешегә нәрсәдә булса табылмый калмый. Монда бараклар булган инде, землянкалар булган. Менә шуннан табылды. Бу консерва банкасыннан ясалган баракларны яктырту өчен кулланганнар. Дөрес бу. Менә чөнки керосин исе свежий килеп тора. Менә сугыш беткәнгә ничә ел. Монда бер кеше дә җир килеп керосин салмаган. Бу менә яктырту өчен кулланылган бу. Дөрестән дә менә безгә дә аның керосин исе хәзергә үк килеп тора. Ничә еллар үтсә дә аның әле исе бетмәгән. Минем музейга менә бу тоже бер иң кадерле экспонат. Үткәннәрне киләчәккә илтү өчен җан атып йөрүчеләр булганда, тарих битләренә яңа дәлилләр язылыр әле. Менә безнең алда көмеш күл. Моның төбендә күпме солдат мәете ята. Хәрби техника, танклар да бар диделәр. Тагын бер риваят. Солдатларның тамаклары ачкач, аларны күлнең теге ягында сезне ашау-ичү белән көтеп торалар дип алдылар. Һәм хәлсез, ябык солдатлар күлгә сикерәләр һәм аны теге якка йөзеп чыкмакчы булалар. Күбесе батып үлә. Инде хәл табып чыга алганнарны икенче якта яшел үлән көтә. Бүген беренче килү мәктәп елларында укыганда Бик Ватан сугышында катнашкан ветераннар белән сөйләшкән вакытта, әле яшь вакытта бу турыда бик сөйләмиләр иде. Соңыннан үсәшкәч, пышылдап кына Суслангер дигән сүзләрне ишеттерә башладылар һәм анда булган хәлләрне. Инде тормыш барган саен моның истәлегенә тирәнрәк кирдем һәм инде укырга, материаллар белән таныштык. Әлбәттә, барып килү теләге туды. Ул бүген генә туган теләк түгел. Казанда эшләгән вакытта командировкаларда бу якларга чыгарга шактый туры килде. Әмма ләкин насип булмагандыр ул вакытта. Төрле сәбәпләр белән менә бүген беренче мәртәбә килдек. Әлбәттә, күңелдә шундый тирән тойгылар уята. Булган, укыган материаллардан күренгәнчә монда тормыш солдатларны сугышка әзерләү бик катлаулы, авыр һәм шактый мәрхәмәтсез шартларда алып барылган һәм инде ул безнең халкыбызның күңелендә бик тирән ис калдырган. Әлбәттә, бүгенгесе көндә кулда 100% дип әйтик, документлар әле юк. Алар инде кайчанда булса барлыкка килерләр. Менә бүген күргәннән соң, ул блиндажларны күргәннән соң, алар яшәгән урыннарны, яшәү шартлары белән танышканнан соң, инде моннан бөтенләй икенче кеше булып кайтасың. Бүген биредә безнең арада шушында булган, үз вакытында 41-43 елларда бабалары, кемнеңдер менә әтисе, андый кешеләр дә бар арабызда. Алар менә күз яшьләре белән карап йөрделәр. Кайсы блиндажда минем әти ятты икән, кайсы блиндажда минем бабай булды икән. Инде берсе менә әйтә безнең хәзрәтебез Исмәгыйль хәзрәт, аның әнисенең бабасы да монда булган һәм аларның кулларына сугыш вакытында язу килгән, Суслангер лагерына соң хәбәрсез югалды дип. Әлбәттә, монда яңадан менә кабат-кабат әйләнеп кайтырга туры килер һәм мине күңелне сөендергәне, монда безнең Теләшә районы, Саба районы, Күкмара районыннан, аннан соң Балтачтан килделәр, Мамадыштан килделәр һәм инде бу делегация дип әйтик, киләсе елга миңа калса тагы да күбрәк булыр. Һәм инде менә безнең белән арада балалар бар, мәктәп балалары, аларга шушында булган әйберләрне күрсәтү һәм бу аларның белүләре тарихта булган шушы
ак тапларны, бочракта кара тапларны алга таба кабатламас өчен зур бер шушындый тәрбияви чара булып тора. Шуннан да искитәрлек тарих бу мондагы безнең менә бүгенге көндә килгән делегация составында әтиләре шушында булган, шушы лагерь аша үткән кешеләребез бар. Аның берсесе менә Орташ авылыннан ул исән-сау әйләнеп кайткан, аның сөйләү буенча күп кенә нәрсәләрне беләбез. Менә аның бик киләсе килеп аны күреп китте монда килеп, ничек анда әтисе монда булган аның. Моны оештырган кешеләргә бик зур рәхмәт. Район җитәкчеләренә ел сайын шушы составны яңартып, күрәсе килгән кешеләрне алып килү бу изге урын шикелле бер бик шатбыз монда булуыбызга. Һәм моны оештырган Рифкат абыйга бик зур рәхмәт. Ул ел сайын шушында безнең иптәшләребезне алып килеп, таныштырып, күп кенә әйберләрне белеп кайталар. Шулай ук алар аны кайткач үзләренең балаларына, аныкларына сөйлиләр. Үзенә күрә бер сабак, үзенә күрә бер тарих. Тагын да шулай килергә язсын, яңа состав белән яңа кешеләрне алып килеп таныштырырга, алар үзебезнең киләчәк буыннарга җиткерсеннәр. Шуннан да бик күп сөйләрдәй, бик күп белердәй әйберләр, без белмәгән әйберләр әле бик күптер. Һаман да менә тарих яңарып тора. Рәхмәт мондагы оештырган кешеләргә, шулай ук андагы экскурсовод иптәшкә, ул бик күп нәрсәләр белән таныштырды, бик күп әйберләрне күрдек без монда. Килергә, күрергә, тарихның төбенә төшенергә. Булар хакында балаларга, яшүсмерләргә сөйләргә кирәк. Алай гына да түгел, изгелекләр, игелекләр, саваплы эшләр эшләргә кирәк. Рифкат ага Шафиков монда ел сайын корбан ашу үткәрә. Зур өстәлләргә тәмле сый-нигъмәтләр тезелә. Киң майданга изге азан тарала. Әрвахлар рухына дуга укыла. Кызганычка каршы беренчесе генә әле менә килергә мөмкинлек булмаган, менә быел Аллаһ Тәгалә насыйп итте. Әлбәттә менә Коръәнне укысагыз да, анда пәйгамбәрләр тарихы да бар, халыклар тарихы да бар. Аллаһ Тәгалә гыйбрәтләнсеннәр, киләчәктә андый хаталарны кабатламасыннар өчен, шөкер итсеннәр өчен. Коръәндә дә тарихны биргән, хәтта кайбер галимнәр әйтәчтән бер тарих дип, менә без дә үзебезнең үткәнебезне дә, үткәндәге каһарманнарыбызны да, шул ук вакытта михнәт чигүчеләребезне дә белергә, искә алырга тиеш. Чөнки шуннан башка без менә бүгенге көнгә шөкер итәргә өйрәнә алмыйбыз. Менә безнең әби бабаларыбыз, алар безгә караганда әле без яшь вакытта яшәделәр бит инде. Аллаһ Тәгалә тормыш бүгенге күк түгел. Алар бер үзексез шөкер итәләр, чөнки алар менә шушы вакытларны, шушы авырлыкларны күргәннәр. Менә без бүген тормышыбыз әйбәт булса да, көннән-көн инде барыбер алга барыш бар. Әмма без шөкер итә белмибез, зарланырга яратабыз. Бу инде беренчедән менә безнең үткәндәге әби бабаларыбызның рухына дуга булсын дисәк, икенчесе инде менә шушы бүгенге тыныч тормышка biz үзебездә менә балаларыбызны алып килеп, күрсәтеп, тарихны аңлатып, ул бит китаптан уку бер нәрсә, менә барып күрү икенче әйбер. Балаларыбызны менә шушы шөкер итү, ватанны сөю дигән хисләрне без шушы әйтеп уятмасак булмый инде. Һәм инде Рәфкать әфәндегә менә ул бит инде Теләчедә дә бик күп эшләр эшли, чишмәләр буенча да, музей буенча да, матурлау буенча да без аннан бик күп әйберләрдән үрнәк алабыз. Менә бу эшдә аның бик зур хөрмәткә лаек инде. Шушы әйттереп, Корбан ашлары белән шушында китереп, шушында чара үткәргән өчен Аллаһ ике дөньяның рәхәтен күрергә насыйп итсен инде гаиләсенә, үзенә. Әтиләре, бабайлары шушында булган кешеләрнең барысы өчен дә үтә изге һәм сагышлы урын бу. Әзмәүрдәй таза, шибәр, нык ирләрнең гомерләре шушында бер гаепсезгә өзелгән. Монда килеп эләккән ирләрнең тизрәк сугышка китәсе, илебез азатлыгы өчен көрәшәсе килгән. Аларны көчсезләндереп, газаплап, ябыктырып сугышка җибәргәннәр. Рәсми булмаган чыганаклардан ишетеп беләбез. Лагерь 1941 елдан 1943 елга кадәр эшләгән. Монда тәртипсезлекләрне маршал Климент Ефремович Ворошиловка җиткергәннәр. Ул бирегә үзе килгән һәм командирларны үзе атып үтергән. Кайтыр юлга чыгабыз. Мин кабат күлгә сузылып салынган басмага карыйм. Минем Сабирҗан бабамның да аяк эзләре калган бит биредә.
Михнәтле лагерь тормышында 3 ай яшәгән ул. Аннары сугышка киткән. Тверь өлкәсендә канлы бәрелешләрдә һәлак булган. Көмеш күл. Күпне күргән, күпне белгән, күпне хәтерләүче Көмеш күл. Без сиңа тагын килербез әле. 25 июльдә айның соңгы якшәмбесендә Россиядә хәрби диңгез флоты көне билгеләп үтелә. Соба диңгезләрдән еракта урнашса да, әлеге бәйрәмне хәрби диңгез флотында хезмәт иткән райондашларыбыз да бәйрәм итте. Районыбызда хәзерге вакытта 80-нән артык хәрби диңгез флоты ветераны яши. Бүгенге көндә хезмәт итүчеләр дә бар. Ел сайын шушы көндә алар бер-берсе белән очраша, фикер алыша, күңел ача. Җыелу урында һәр вакыттагыча район үзәгендәге хәрби комиссариат. Иң элек морякларны Соба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәнис Закиров сәламләде. Бәйрәм белән котларга район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов та килгән иде. Борынгыдан шулай килгән, безнең флот һәр вакытта да алдынгы рәтләрдә булды бөтен дөньяда. Шуңа күрә мен сез бәхетле шушы диңгез флотында хезмәт итүегез белән безнең моряк дигән сүз инде ул моряк булган кеше ул һәр вакытта да күренеп түгел, алгы рәтләрдә генә булды. Һәм мин шулай ук ФДВ дип әйтәсе килә инде. Менә шул моряк булуыгыз белән сез бик тә бәхетле. Инде сез барыгызда да илебез алдында бурычны үтәдегез. Безнең инде хәзер гаилә саклау, гаиләне нык итеп тоту бурычы. Һәм мин шул вакытта безнең әле җәмгыять дигән ягы да бар. Җәмгыятькә файда китерергә ул һәрберебезнең бурычыбыз. Шуңа күрә менә әле ул диңгез флотында хезмәт итү генә түгел, шундый көннәр ул шуңар булдырылгандыр инде. Бердән булып, шушы мин моряк булдым дип гел шулай билгеләп үтү ул сезнең бурычтыр дип саныйм. Шуңа күрә гел шулай бердән булып, алдагы көннәрдә дә бер-берегезне онытмыйча, бер-берегезгә терәк булып, булышып авыр вакытларда шулай матур итеп сезгә гомер итәргә, яшәргә, барыгызга да исәнлек, саулык. Тормыш хәзер бик әйбәт, барыбыз да бәхетле тормышта яшәйбез, нәрсәгә әйтсәләр дә. Шуңа күрә исәнлек, саулык сезгә барыгызга да, һәм бүгенге көнне матур итеп кенә уздырырга. Шулай ук туган көн юбилейларын билгеләп үтүче ветеран морякларга Татарстан диңгезчеләр советы рәисенең рәхмәт сүзен, истәлекле бүләкләрен тапшырдылар. Хәрби диңгез флоты көне ул хәрби моряк исемен горур йөрткән, үзенең озак еллар гомерен флотка багышлаган, шунда эшләгән, хәрби диңгез флотын яраткан, традицияләрен хөрмәт иткән иптәшләрнең төп бәйрәме. Бу чын иратлар, ватанның чын патриотлары, диңгез хезмәте романтиклары бәйрәме. Ветеран моряклар традиция буенча бу көнне җәяүләп, хәрби комиссариаттан үзәк мәйданга кадәр үзләренең әлемнәрен күтәреп килделәр. Һәм Бөек Ватан сугышында һәлак булган якташларыбыз, тыл хезмәтчәннәре һәм интернационал сугышчылар һәйкәлләренә чәчәкләр салдылар, аларны искә алдылар. Район китапханәсе оештыручы Саф сулы ямле Соба проекты милли гореф-гадәтләребез белән таныштыруны дәвам итә. Бу атнадагысы Нырты авыл җирлегендә үтте. Проектта катнашучыларны, кунакларны Олы Нырты авылының Актым чишмәсе янында кабул иттеләр. Нырты яклары искиткеч бай тарихлы төбәкләрнең берсе. Борынгы бакыр шахталарын чыгарган таулар хәтере мәңгелек. Советлар Союзы герое Иван Башкировның туган төбәге дә бу яклар. Тау итәкләре буенча тын гына Миша елгасы ага. Миша елгасын таулар куеныннан бәреп чыккан чишмәләр туендыра. Олы Нырты авылының Актым чишмәсе янында кунакларны ачык йөз һәм җырлар белән зурлап каршы алдылар. Иң элек сүзне авылны имам хатибы Мансур хәзрәт Арикиевка бирделәр. Ул авылның тарихы белән таныштырды. Мәсәлән, авыл зиратында 1671 елга караган кабер ташы булуы да бу як авылларның борынгы булуы турында сөйли. Аннары авылның өлкәннәре Наҗия һәм Гөлбикә апалар самавыр агарту йоласын күрсәтте. Татар гаиләсе көнкүрешен самавырдан башка күз алдына да китереп булмый. Иң тәмле шәй самавыр шәе. Гаиләне үз янына берләштерүче дә ул. Хуҗабикәнең йөз аклыгы да, уңганлыгы да самавырда бик ачык чагыла. Шуңа күрә кыз балалар яшьтән ук кул арасына кереп самавыр чистартканнар. Чистарту өчен көл, ком кулланылган. Олы Нырты авылында яшәүче Наҗия апа өчен бу очрашу күп хатирәләрне уятты. Мин буларның нинди чишмә икәнен менә шул олылардан гына бер ишетеп беләм инде. Анда бер бабай килгән, шуны казып чыгарган имеш, шулайдырмы, белмим бит инде, бер абый сөйләп калдырган моны. Минем әти шулай дип әйтә торган иде дип. Ул абый үлде инде. Ул ак тун кигән булган, ак сарык тиресеннән тигелгән ак тун кигән булган. Ул тунны шул су чыкканнан соң таш өстенә каплап киткән дә, бу суны ак тун чишмәсе дип биргәннәр. Бу инде күп еллардан бирле ага. Бик күп еллар, без балачактан бирле. Хәзер инде моны ак тун димиләр, Актым чишмәсе дип йөриләр. Менә моны бер нинең малайлары
Үлденде ул хан абый дибез, шуның малайлары шушылай итеп карап торалар. Бу булай юк түгел, мин әле шаккаттым, моны яңадан ремонтлаганнар. Инде моны бик матур итеп башта ясаганнар, ялар яңадан да ремонтлаганнар. 6 яшьтән самовар чистартырга төшә башладым инде. Су буебыз якын, бакча башында гына без кызлар җыелып шунда самовар агарта торган идек. Самоварым патмысын, элек бит балачага кызыгасың. Элек сары самоварлар, җиз самоварлар. Шуны агартадык. Әйше сулар белән, кымнар белән бик матур итеп, хәзерге төсле ак самоварлар түгел бит элек. Күрше кызларыбыз бик күбәйек, күршеләрбез, кызлар күбәйек. Кызлар белән җыелып төшеп, шаугыр килеп чистартып кайта торган идек. Шишмәне карап, төкләндереп туру бик тә изге саваплы эш. Авылда төкләндерелгән, матурлап эшләнгән шишмә бар икән, монда сукмак бер вакытта да өзелми. Түбән Кама шәһәреннән кунакка кайткан Рушания Габбасованың шигырьләрендә дә туган як шишмәләр темасы аерым урын алып тора. Туган якта үткәргән җәйге ялым миңа ел буе эшләү һәм яшәр өчен көч бирә ди. Кайткан кунакларны да шишмә буена алып киләләр. Туган җиреннән еракта яшәүчеләр дә җир суын басар өчен монда килә. Вәлиевләр һәм Галимовлар гаиләләре исә Актым шишмәсен гел карап, төкләндереп торалар. Безнең яшь вакыт шушы шишмә белән бәйле, шуңа киләдерик. Монда әниләр белән бергә бәләкәй чакта кирчәйгә төшәдерик. Һәм бу шишмәне безнең бабайлар инде карап торадыр, Шарифулла бабай, Әхмәт Али бабай аның инесе. Менә мин хәтерлим инде, ачып аның үстә кыюсы бар, кыюсын ачып бураларны алыштырып, ул 75 елларда шулай рәтләп калдырганнар. Аннан соң инде без аның аныклары дәвам итте. Мин Җанабый Валиев хәзер мәрхүм инде. Һәм инде без аны бергәләп безгә ул материалны кайтып бирәдер. Без монда менә Илгизар абый белән эшләгәник агачтан инде 90 елларда, соңыннан аның малайы Мин Җанабыйның Валиев Динар соңгы вакытта менә соңгысын шул ремонтлатты инде карап тора. Чистартып, яннарында агачларны менә үстерткән агачларда Мин Җанабый үстерткән агачлар инде бергәләп. Менә бабайлар менә шулай нитә карап тиеш дип, суны карап тора тиеш дигән инде безгә васыять итеп калдырган кебек. Актым шишмәсе авыл кешеләренең яшәешенә аерым мәгънә бирә. Йолаларны саклауга үз өлешен кертте. Мәсәлән, быел яңгырсыз коры эссе көннәрдә 3 көн рәттән биргә килеп яңгыр сорап дугалар укыганнар һәм яңгыр явып үткән. Су бик зур көчкә ия. Мансур хәзрәтнең баланы таң суы белән эшкерүе моның ачык мисалы. Ныртаулы китапханәчесе Лутия Әхмәтшина җирлектәге мәдәният хезмәткәрләре бергәләшеп үткәргән бәйрәм барсына да ошады. Без бүген менә Олы Нурты җирлегендә шушындый зур чара үткәрергә җыендык инде. Хәзер инде без атна буйлап әзерләнәбез. Төрле йолаларны уйлап карадык. Менә иң беренчесе самавыр агарту йоласына тукталдык. Шуны мөхтәрәм апайларыбыз белән, күрше әбиләребез белән, Наҗия апа белән һәм Гөлбикә апа белән әйдә шуны эшлигәле дип Алла тәкъдим итте инде бигрәк тә менә шуны күрсәтә алабыз иң беренче иттереп дип шуннан башладык. Аннары инде авылыбызның имам хатибы Мансур абый изге шишмә булгач, әйдәле шушы саматыбызны эшкерү йоласында күрсәтеп үтигәле дип ул тәкъдим ясады. Менә шу хәтлек матур күңелле чарада бик канәгать инде барыбыздагы катнашучыларыбыздагы килгән кунакларыбыз да шәт бик күңелле булып матур булгандыр дип ышанып каласым килә. Саф сулы ямлы саба проекты ахырында Актым шишмәсе суы Орташ авыл җирлегеннән килгән кунакларга тапшырылды. Димәк, алдагы көннәрдә экологик маршрут тукталышы Орташ авыл җирлегендә булачак. Җәй көннәрендә яшь җилкенчәк күңеле урамга, дуслар, сөйгән яр янына ашкына. Кичке якта ямлы саба яр буе, парклар, яшьләр башкаруындагы матур җырга күмелә. Без бу атнада яшьләрнең үзләре белән дә аралашып кайттык. Сезне дә алар белән таныштырып алырбыз.
Ямлы Саба яр буенда яшьләрнең эштән соң шулай моңланып утыруы җәйнең иң матур күренеше. Моң шишмәсенең башында Гүзәл Шафигуллина белән гитарада уйнаучы Альберт Галимуллин тора. Актив яшьләр Зөлфәт Галимов, Айнур Гараев, Илфат Вакказов, Гөлгенә Саматова. Альберт белән Гүзәлне исә иҗат кына түгел, мәхәббәт хисләре дә берләштерә. Танышулары булайрак. Альберт сәләтле балалар мәктәбеннән гимназиягә 10 сыйныфка укырга килә. Башта кызлар белән генә аралашканын Гүзәл тыныч кына читтән күзәтә. Шуннан соң менә кыш җитте. Һәм бер көнне без белән талашып киттек бик каты гына математика дәресендә. Мен башында берне алып бардым китап белән. Һәм укытучы миңа әйтте, Шарифуллин деген, минем Шафигуллин инде фамилиям. Шарифуллина, син аның калган биткән бөтен уйларын, фикерләрендәген китап белән бәреп чыгарасың, сукма үтән диде. Шуннан соң бөтен нәрсә миңа язып, нә дип инде ул вакытта уннар булды микән. Шарифуллинның чабикламыйсың дип. Шуннан соң китте, язышып киттек, һәм менә шушы көнгә хәтле без бергә 7 ел ярым булды инде безнең бергә булганга. Егет белән кыз бер-берсенең музыкага булган сәләтен соңрак кына белә. Уртак кызыксыну хисләре тагын да ныграк җепләр белән бәйли. Башта мин уйнап йөрим группада, безнең клубта менә группа бар, егетләр группасы, ансамбль. Шуннан соң безнең вокалист китеп барды Казанга. И мин Гүзәлгә әйтеп карам, тәнҗәле карыйсың килмиме дип. Шуннан соң китте. Без бергә җырлый башладык. Башта группада җырлай бирдек, соңыннан инде икәү генә. Бу аларның иң яратып башкара торган җырлары. Гомумән, репертуарларында 50дән артык җыр бар. Чыгышлары да Саба җирендә генә шикләнеп калмый. Без менә шул ансамбль белән, группа белән җыелышканда төрле концертларда, шушы безнең клубта булган концертларда чыгышлар ясыйдык. Авылларда төрле. Мәсәлән, безнең организациялар концертларында тагын Казанда выступать булдык. Без икәү шулай үзебез. Кафеларда, рестораннарда. Икәү. Йөрдек. Безнең яраткан шөгылебез белән акча эшләп йөрдек. Район китапханәсе каршында эшләп килүче библиопатия проектының да яшьләр даими кунаклары. Бергә очрашып аралашу кички ялны күңеллегенә түгел, файдалы да итә. Хәзерге көндә китапханәдә яшьләр белән эшләү яңа алымнар таләп итә. Күп вакытта яшьләр китапханә күңелсез урын дип үткәндәге кичерешләр дип уйлый. Ләкин Саба район үзәк китапханәсе бу карар белән ризалашмый. Шул максат белән без 2018 елда өр-яңа библиопатия проектын оештырдык. Проектның төп максаты булып яшьләрне китапханәгә тарту иде. Аларда китапларга карата кызыксындыру, уяту, яшьләрне кызыксындырган темаларны күтәреп, алар белән аралашу, сөйләшү иде. Менә проектның беренче утырышы безнең тренинг формасында узды һәм мавыктыргыч танышулар белән башланып китте. Инде кичәнең үзенчәлеге чакырылган кунаклар да иде. Ул Альберт Галимуллин һәм Гүзәл Шафигуллина. Алар үзләренең берсеннән-берсе матур җырларын җырладылар һәм иң мөһиме шагыйрә Гөлүсә Шахбанның мәхәббәт темасына багышланган шигырьләрен музыка астында укып киттеләр. Библиопатия проекты яшьләрдә бик кызыксындыру уятты һәм китап укучылар арасында яшьләрне арттырды. Бүгенге көндә дә проект үзенең эшен дәвам итә һәм библиопатия проектына килергә теләүчеләрне без китапханәдә көтеп калабыз. Безнең яшьләр һәр яклап талантлы. Спортта беренче, театрда куялар, КВНда да сынатмыйлар. Сәхнәдә дә аларга тиңнәр юк. Бүгенге көндә яшьләр сәламәт яшәү рәвеше алып баралар. Күңелле, матур җырлар белән, гитарага кушылып, баян белән кич утырулар, элеккеге үткән әби-бабаларыбызның җырларын яңартып, шуларны җырлап, спорт белән дә шөгыльләнү читтә калмый. Яшьләр булдыра. Дискотекалар салындырамы? Бераз бар, әмма дә ләкин менә бу матур моңлы баян көйләре дискотеканы баса, күңелгә күбрәк баян моңнары якын. Альберт ДНС кибетендә Гүзәл Саба аграр көллиятендә эшли. Бу көннәрдә алар 13 август көнне булачак туйларына әзерләнәләр. Иҗади планнары да бар. Шушы эшебезне дәвам итеп, бергә
Дус тоту яшер. Жырлауны бірде тоқтатасы келмейін жырлап ойнап. Шуның белән бәлки менә эшебезне дә шуның белән бәйләргә дип уйлыйбыз, әйме? Алла бирсә. Кояш җир тирәли әйләнгәндә тормыш дәвам итә. Яңа гаиләләр барлыкка килә, сабыйлар туа. Ә яшьлек иң истә калучан күңелле вакыт. Саба яшьләре аны менә шулай үкенмәслек итеп уздыра белә. Беренче август тимер юлчылар көне. Безнең районыбыз башлыча Шәмәрдән авылы аша Горки тимер юлы уза. Бу тармакка бәйле барлык хезмәтчәннәрне, ветераннарны һөнәри бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Поездлар хәвеф-хәтәрсез йөрсен, юллар төзек булсын. Барлык тимер юлчыларга исәнлек, бәхет, иминлек телибез. 1 августта шулай ук һава десанты гаскәрләре көне дә билгеләп үтелә. Биредә хезмәт иткән һәм итүче ир-егетләрне бәйрәмнәре белән тәбрикләп, сәламәтлек, гаилә бәхете, уңышлар телибез. Бүгенгә менә шулар. Сез атна информацион программасында районыбыз яңалыклары белән таныштыгыз. Хәзер реклама булыр, аннан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз. Безнең белән калыгыз.